uyuşmasına sizni uzaktan kütüp duradır yani. Kiçkineden metal yanında, timir yanında girdik. Timir yanında şuna göre traktör kombaynından sonra hali tanköy училищеге kirgede isep barıya büyüklüğüm ısınarak bulup gittiler. Şuna göre almadılar. Hərbi xizmətdən soң 16-cı zavodda эшли башлый. Токар һөнәренә өйрәнә. Аннан авиация институтының моторлар төзү факультетында белем ала. Заводта үсеш башчыларын уза. Һәр вакыт тимер арасында булдым ди үзе турында. Җитәкче дәрәҗәсенә барып җиткәч 1992 елда төзү эшендә үзен сынарга була. Татарстанның ат казанган төзүчесе дәрәҗәсенә җитә. Мен Бийиктау районунан чыкканга күрә Бийиктау сервис деген өзümнің тізіліш кішкенегіне ешманы açıp жібердім. Талқын қызған темір біле ішіртіп, шол орындықлар, қапқа қималары, қапқалар, шундай нәрседен башладық. Әкірімдеп опыт келе башлады. Әр вақыт көңілімде бар Нендер ижад тегенеләре. Ипләп кенә үз эшен башлый, осталар җыела. Табигать яраткан тимер янына аның агачы да, ташы да ята. Барысын да кулланып яңа җиһазлар барлыкка килә. Бер 4-5 елдан соң күңелем һаман тартадыр яңарак нәрсәдә эшләргә килеп чыга. Күрсәтә башлап кешеләргә, кеше сыкланып карый башлады. 2015 елда Габдулла Тукайның юбилеена башында булган бөтен идеяларын, озак еллар тупланган сызымнарын кулланып, Ренат Гыйбадуллин хыялын тормышка ашыра. Кырлайда аның сыннары баса. Анда су аналары, былтыр, шүрәле, олық образ Сәгъдияви белән Тукай образы менә вообще кич утырганда башыма сукты. Уйлап чыгардым, малайлар белән сөйләштем, эшли алабыз диләр дә. И вот оланда тоже шушы минем җегетләр белән, минем тимерчеләр белән эшләнгән нәрсәләр ул. Бу эшләрне башкарыр өчен төзүче дә, рәссам, сызымчы һәм тагын бик күп һөнәрне берләштерә ул. Башта күңелемдә шалт итеп килеп чә андый нәрсә. Шуннан соң яны грубо гына ясыйм. Аннан рәссамнар, токарлар, эретеп ябыштыручылар барысы бергә кушылып, бердәм иҗат җимеше туа. И ничек мин уйладым, наверное, 99% может есть, нак шулай эшлибез без аны. Эшли башларга азак. Менә җәнәшәдә безнең торган кут ученый, мен үзе бер 5-6 жыл уйлап җирдем. Вот кайбер нәрсә уйлаганнан соң озакка сузыла, кайбер нәрсә сразу тегенде. Миңа сатылама жокма, ул беренче тегене түгел. Минем уйлаган нәрсәм, минем егетләр кулыннан чыгып халыкка күренсен. Шунысы минем өчен иң главное. Насың әкенләп шул төрле тематикаларга менә анда тора. Бу ел даже 9 майга безнең бит все-таки герой Советского Союза Кузнецов Исәнсау, Аллага шөкер. Вот шуның образы белән мин связистларга ачак эшләдем. Вот бу тәзрәк дөньялар тынычлангас барып аңар бүләк итеп киләсем килә шуны. Билгеле мондый иҗади шәхесләрнең гаиләсен дә күрәсе, алар белән аралашасы килә. Ренат Вилдан улы хатыны белән 2 кыз тәрбияләп үстергәннәр. 3 оныклары бар. Матур, тигез гаиләләр. Күз тимәсен. Бик добрый, бик ответственный. Менә безгә генә түгел, менә бөтен дусларына, иптәшләренә менә очень переживает за всех. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм гел, что вот у меня шундый замечательный муж, замечательные дети, внуки. Ул үзе бик романтик, әнигә карата, безгә карата. Һәм минем уйлавымча, гади гына кеше андый әйберләр ясалга уйлап мөмкинлеге булмасы. Ул инде аның кешелеге, жаны, аны күрсәтергә, аны ясатырга һәм аның белән горурланырга аның миссиясе. Мин бабайны яратам, матур, әйбәт. Семьялар тулы, балалар, исән-сау внуклар, ул жактан да безнең туган тумачалар, дуслар. Шу минем коллективым, шундый җегетләр миндә эшли, шунда эшли, озак җиллар эшлиләр. Аларның кулыннан чыккан, алар кул астыннан чыккан күп кенә нәрсәләр безнең республикабызда күрешү тирә тибәкләрдә матур булып торалар. Мин шуның белән бәхетле. Дөрес, хезмәтеңдә уңышларга ирешү, менә шундый үзгә учаклар эшләү гаилә учагының нык булуына да бәйле. Түгәрәк, Аллага шөкер, барыбыз да сау-сәламәт. Шуңа күрә
Biz aның белән дә бәхетле. Безгә калса, бу шәхеснең күп эшләрендә шар, түгәрәк тасвирлану күзәтелә. Күрәсең, хезмәтенең, яшәешенең төгәл булуын тели һәм ярата. Любой шундый кичкенә генә нәрсә белән дә куанам, шуннан ләззәт табып, матур итеп яшәргә тырышам. Ул кешегә генә ышанып түгел, менә ул рабочийга әйтте дә эшләде түгел, үзе эшли ул. Үз кулы белән эшләп күрсәтә, үзе аннан соң жаңадан тикшереп карый. И ул матурлыкны ул үзе күргәнчә генә түгел, менә бөтен дөньяда ничек бар, ул җиргә җыя. Әйткән сүзен үти торган кеше. Ул әйтәләр бит инде. Төпле кеше. Табигатьне яратучы, һәрбер әйбердә гүзәллекне күреп иҗат итүче кеше ул. Менә күптән түгел Тасырның 100 еллыгына багышланган тимерче Муса һәйкәле өчен халыкара күргәзмәдә алтын медальгә лаек булган. Тагын шунсын әйтеп китү зарур булыр. Әле яңа гына хәбәр итүләренчә, Ренат Вилдан улының проектлары тимер кеше халыкара конкурсында җиңеп беренче урынны яулаган. Котлыйбыз. Мин сезнең тапшыруны тоже карарга тырышам. Һәр атнада карарга тырышам. Сезнең тапшыру бик ошый ул миңа. Күп кешегә ошый, без сөйләшкән кеше, читтә торган татарларның ничек торганнарын шуннан күрәбез, горурланабыз алар белән. Әгәр дә шушындый кул осталары булса, алар бүтән төрле нәрсәдер эшли. Әгәр дә аларның исәпләре булса, шундый ук бездә эшләгән шикелле әйберләр эшләргә, мин һәр вакытта да андый егетләрне монда эшкә алырга да минем исәбем бар. Әгәр дә шулай булса, без аларны берничә ай, 1-2 ел монда иретеп, үз төбәкләренә китеп, алар шушындый ук нәрсәләрне эшләсә, без тоже горурланырбыз. Монда торырга урыннар бар, иретергә мастерлар бар. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Татарстан.